Габделхәй Сабитов. Шын дәфтәр. Койма буенда зәңгәр тышлы дәфтәр аунап ята. Көзге ашы җил, кемгәдер ачу иткәндәй фырылдатып, аның битләрен актара. Кулыма алып карыйм. Әле пычранып та өлгермәгән. Бер хатасыз, җепкә тезгән тимә кебек тигез, матур язылы бу дәфтәр хуҗасының тырыш, пөхтә укучы булуы турында кычкырып тора. Тик беренче битнең азагында соңгы 2 юл гына яңгыр суы тиеп бераз буялган. Кызыл кара белән укытучы куйган бишле билгесе кып-кызыл булып җәелеп киткән. Икенче бите исә яртылаш кына язылган. Әлеге укучы үзенең ниндидер ялгышын күреп эшли башлаган эшен аркылы-торкылы сызгалаган да, дәфтәрен урамга җилләр иркенә ташлап калдырган. Ә ваемсыз җилгә нәрсә аңа? Барышы тузгыту да ышырту. Кагылма, бир үземә, ул минем уенчык дигәндәй, дәфтәрне йолык калый. Ышыртып алып китмәкче, аунатып, тәгәрәтеп уйнамакчы була. Әмма аны ташлап калдырырга минем кулым бармый. Шуңа карагач, ничектер уйларым ерак елларга, үзебезнең бала чакларга китеп бара. Әлегедәй сытык чырайлы көзге көн. Күктә салынкы соры болытлар агыла. Юлбасар җил урман читендәге куакларның соңгы яфракларын талап йөри. Игене урылган арыш кырындагы камылларда сызгыра. Без бер төркем мәктәп балалары, ана казга ияргән бәбкәләр кебек, укытучы апабыз белән басуда чүпләнәбез. Кыйлып калган башакларны җыябыз. Карагыз әле, малайлар. Эшебезнекен кушсак, бер бөтен ипилек булыр бит, ди Өлфәт, кулындагы капчыкны селеккәләп. Бер ипи 3 солдатка көн буе ашарга җитә инде ул. Җитте ди, җитмини дип каршы төшә аңа Миңзаһит. Шушындый көндә салкын окопта ятып карале син. Без туганнан бирле киндегебез береккән 3 малай күшегеп, күп күмгәк булган кулларыбызны бишмәт җиңенә тыгып җылытканда итәбез дә, тагын чүпләнә башлыйбыз. Бераздан Өлфәт тагын башын күтәрә. Их, малайлар, 3нче көн әни арыш ярмасыннан үрә пешергән ие. Тәме хәзер дә теш төбендә тора, дип пышылдый ул, сер сөйләгәндә итеп. Мин әзрәген кесәгә җыйдым әле, сез дә салыгыз. Тиле булма дип, күзенең агы белән карый аңа Миңзаһит. Әнә, кызларныкы ярты капчык була язган, синеке булай да чирек кенә. Өлфәт яклаучы эзләп миңа борыла. Әйт әле шуңа бер сүз, Хәлим. Бүген иртән дә ашамаган. Мин нәрсә әйтергә белми аптырап торам. Ә Миңзаһит тагын үтемле сүз таба. Фронтта солдатларга ипи үләшкәндә безнең әтиләргә җитми калса? Бу сүзләрдән Өлфәт ничектер кинәт бөрешеп калгандай була. Бишмәт кесәсендәге башакларны ашыга-ашыга капчыгына бушата. Шул чак укытучы апабыз безне үз янына чакырып кул изи. Ярый, балалар, бүгенгә җитеп торыр. Бик тырышып эшләдегез, рәхмәт сезгә, ди ул, барыбыз да җыелып беткәч. Аннары һәрберебезне күздән кичерә дә, ничектер сәер генә итеп өстәп куя. Рәхмәт сезгә. Күпме ашлыкны коткарып калдыгыз. Бик арыгансыз да бугай. Җыйган башакларыгызны түкми-чәчми өегезгә алып кайтыгыз. Әниләрегезгә бер файдагыз булыр. Күшеккән бәбкәләр төркеменә шундук җан керә. Без дәррәү ура кычкырабыз. Җир дымыннан бүртенгән тук башаклы капчыкларыбыз шактый саллы булса да, җиңел генә иңсәләребезгә чөйлә. Тукта, ашыкмагыз әле шул хәтле, дип көлә апабыз. Әйтеп бетергәнне көтегез. Иртәгә диктант, һәйбәтрәк кәгазь табарга тырышыгыз. Минем бер табак чип-чиста кәгазем бар. Сарман базарында әнигә сагыз төреп биргәннәр, дип мактанып куя бер кыз. Әйе, синеке булгач та, минем иске китаптан ясалган дәфтәрем дә тулды. Безгә был район гәҗите дә килми. Укытучы апабыз безгә
карап тора да, көрсенеп куя. Беләм инде, балалар, беләм. Берәр җаен табарга кирәк. Әнә избашның шкаф пыялалары ватылган, китаплар идәндә унап ята. Кайтышлый авыл советына Мәгъмүрә апа янына кереп чыгармын. Ул каршы килмәсә, искерәк китапларны алып кайтырбыз да, бүлешеп, чиста битләреннән үзегезгә дәфтәр тегәрсез. Апабыз әйткән әлеге китапларны без икенче көнне үк барып алдык. Кызганыч, бик кызганыч иде безгә китапларны тураклау. Ни эшлисең бит? Сугыш мәҗбүр итте. Сугыш безне суга кырын болгатып, карасыман нәрсә юнәтергә дә, борынгы бабайлар үрнәгендә каурый каләм ясарга да, китап юллары арасында диктант язарга да өйрәтте. Ләкин аның китабы да исәпсез сансыз түгел иде шул. Язга минем бары тик бер китабым, күз карасы кебек сакланган бердән-бер китабым калды. Ул да булса 1001 кичә әкиятләре иде. Габделхәй Сабитов. Чын дәфтәр. Менә инде аңа да чират җитте. Шүрлектән алып килеп алдыма куеп утырдым. Җитмәсә, эш пошканда ачу китереп, 4 яшьлек сеңлем Фатыйма теңкәгә тия. Абый, тәтәй абый, Галәветдинне калыйм әле дип, ялагайланып, янымда бөтерелә. Үзем дә кискәләргә ашыкмыйм. Тагын бер генә көнгә булса да сузасым, кичектерәсем килә. Шул чак ачык тәрәзәдән Минзаһид башы күренә. Галим, ишеттеңме әле? Өлфәтнең әтисе кайткан. Өлфәткә чын дәфтәр алып кайткан, 24 битле. Әни эшкә киткәндә безне өстән бикләп киткән. Шуңа күрә тәрәзә аша сикерәм. Фатыйманы күтәреп алам. Урам буйлап Өлфәтләргә йөгерәбез. Ишектән керә-керешкә Өлфәтнең җиңеннән тартам. Күрсәтелем алай. Ни турында сүз барганын Өлфәт шундук төшенә. Шөйдә эленеп торган киндер букчасыннан әлеге дәфтәрне тартып чыгара. Инде газета кагазе белән тышлап куярга да өлгергән. Дөрестән дә чын дәфтәр. Ялтырап торган кагазлы, 24 битле фабричный дәфтәр. Нишләтәсең инде син моны? Ана теленә тотасыңмы? Арифметикагамы дип сорыйм. Арифметиканы гәҗит читенә дә эшләп була ди Өлфәт. Ана теленә башлармын инде. Икегә бүлергә була ди Минзаһид. Әйе, боздылар ди шундый дәфтәрне дим мин. Бүлгәләмичә дә була бит. Беренче биттән ана телен, уртадан рус телен башлыйсың. Без шулай бәхәсләшеп торган арада, култык таякларын тукылдатып, Өлфәтнең әтисе Җәмил абзый кайтып керә. Улымның дуслары килгәнмени? Таныйм бит мин сезне, таныйм. Кар әле ничек үсеп җиткәннәр. Әнисе, ни? Ничегрәк анда синең? Ул чаршау артына кереп, тиз генә әйләнеп чыга да, безнең кулларга берәр прәннек тоттыра. Без аны шундук кесәгә шудырабыз. Фатыйма прәннекне әйләндереп карый да, идәнгә чүгәләп утыра. Тәгәрмәч итеп, прәннекне идән сайгагы буйлап арлы-бирле тәгәрәтә башлый. Аны искәреп торган Җәмил абзый өстенә салкын су куйгандай кинәт калтыранып куя. Эй, сабый, сабый, прәннекнең ни икәнен белмилә баса. Уенчык түгел ул, кызым, прәннек ул. Аша син аны, аша балакай. Ул тагын бер уч прәннек алып чыгып безгә өләшә дә, кинәт кенә борыла. Ашыга-ашыга ишектән чыгып китә. Без чыкканда ул урам якта капка баганасына сөялеп тора иде. Авыл урамы мәйет чыккан йорт кебек буп-буш. Җимерек кыймалар, сугыштан гарипләнеп, култык таягына таянып кайткан солдатлар кебек як-яктан терәүле йортлар. Сез, балалар, түзегез бераз, ди Җәмил абзый. Озак калмады инде.
Тәгәри башлады фашист. Менә тиздән, немецны җиңеп, әтиләрегез белән бергәләп кайтырбыз. Сезгә прәннекләр, конфетләр тияп, күчтәнәчләр белән кайтырбыз. Җәмил абзый атнадан тагын китеп барды. Ул алып кайткан дәфтәрне Өлфәт бу уку елында башламады. Быел күп калмады инде, 4-нчедә башлармын дип, ераккарак җыеп куйды. Ләкин ул дагы елда да төрле сылтаулар табып, һаман суза килде. 1-нче чирек елның башы гына, яңа ел җитсен әле диде. Аннары язны, аннан тагын көзне көтте. Шул көздә Минзаһит әтисенең үлү хәбәре килде. Ул көнне без өчәүләп бик озак безнең баскычта утырдык. Дустыбызның күңелен юатырлык сүз таба алмый озак җәфаландык. Шунда Өлфәт нәрсәдер исенә төшергәндәй тиз генә урыныннан торды да капкадан чыгып китте. Озак та үтмәй әйләнеп тә керде. Аның кулында әтисе алып кайткан моңарчы алтын хәзинәдәй саклаган дәфтәре иде. Мә, Минзаһит, үзеңә үк булсын. Кирәкми, малай, дип башын читкә борды Минзаһит. Үзеңә дә берәү генә бит. Курыкма ал. Әтинең хаты килде. Миңа тагын шундый ук дәфтәр, 20 дәфтәр җибәрәм дигән. Без Минзаһитны бергәләп озатып куйдык. Кара, Өлфәт, малай, әтиеңнең посылкасы килгәч, миңа да бер дәфтәр бирерсең инде, дидем мин өйгә кайтып барганда. Өлфәт миңа карамыйча гына авыр сулап куйды. Әй, Хәлим, җүри генә әйттем бит мин. 2 ай инде әтидән хәбәр-хәтәр юк. Һәм бөтенләй булмады да. Өлфәтнең әтисе хәбәрсез югалды. Минеке дә әйләнеп кайта алмады. Урам читендә унап яткан әлеге дәфтәрне алып карагач, никтер әлеге вакыйгалар исемә төште. Дәфтәрнең тышлыгына күз салдым. Гатин Фәритнең татар теленнән иге эш дәфтәре дип язылган. Карасана, Өлфәт малайныкы икән бит. Бәлки ул аны ялгыш кына төшереп калдыргандыр. Мин дәфтәрне кулыма тоткан килеш, ашыга-ашыга Өлфәтләргә таба атладым. Рамил Вәҗиев укыды.